Татарстан халыклар дуслыгы йортында бүгенге иртә курай тавышы белән башланды. Шулай төрле милләт вәкилләре бер юлы ике бәйрәмгә әзерләнә. 4 ноябрь халыклар бердәмлеге көне, ә бүген этнографик диктант язалар. Пандемия сәбәпле бу мәйданда чарада 20 генә кеше катнаша. Һәрберсендә аерым бит, анда тест рәвешендә 30 сорауга җавап бирергә кирәк. 20 сорау Россиядә яшәүче халыкларның тормышы, көнкүреше, мәдәнияте хакында булса, 10 сорау бар тик Татарстанга гына кагылышлы. Этнографик диктантны язарга 45 минут вакыт бирелә, әмма гадәттә тизрәк язып бетерәләр ди оештыручылар. Шушындый офлайн форматта диктантны бүген Татарстанның 45 районында 244 мәйданчыгында язалар. Кайсы халыкны атаганда бал күз алдына килә, Татарстанда нинди чуваш бәйрәме зурлап билгеләп үтелә һәм башкалар. Сорауларга төбәгенә карап рус, инглиз, испан яисә кытай телендә җавап бирергә мөмкин иде. Мне вот один из вопрос тоже понравился. Мәсәлән, кавказларга хас гореф-гадәт турындагы сорау шада беренче вариант тәкъдим ителгән. Ә минем үземнең күргәнем бар, алар кунак килгәндә басып исәннәшә. Шуңа миңа бу сорауга дөрес җавап бирү катлаулы булмады. Башкорт туе турында несек каршылганнары кәләшне яваб ул бал менән май менән башкорттарга да калган хыраулар бар ине, татарларга да, Татарстанга да. Мәсәлән, бунда хырау бар, нисә милләт яшәй тулайын Татарстанда. 173 милләт яшәй Татарстанда. Женщина должна была. Элек хатын-кызларның ни өчен чәч каплавы хакындагы сорау ушады. Үзем бурят кызы булгач беләм, туйдан соң каплый башлаганнар. Бездә чәч туздырып йөрү килешмәгән, ул күп халыкларда да шулай дип саныйм. Этнографик диктант милләтләр төрлелеген, аларның гореф-гадәтләре матурлыгын, халыклар бердәмлеген күрүгә өйрәтә ди оештыручылар. Бүген халыкара чарага депутатлар да кушылды. 97 халык яши һәм без сөйләшәбез 277 телдә һәм диалектта. Мондый байлык белән һәрбер илдә мактана алмый. Ни өчен инде мин менә Казанда? Чөнки Татарстан ул шушы илебездә күп милләтле халыкларның бердәм яшәүенең үрнәге була дип әйтәсем килә. Монда 170-тән артык халык яши. Кайчандыр Утмуртиядә башланып киткән проектта бүген инде бөтен дөнья буйлап 2 миллионга якын кеше катнаша. Шундый күп халыкны җәлеп итәргә онлайн форматта ярдәм итә. Халкыбызның этнографик белеме ул барыбер түбән дәрәҗәдә калына. Чөнки мәктәпләрдә моңа махсус фәннәр багышланмаган, балалар бакчаларында, иҗтимагый хәрәкәттә бу эш шулай ук системалы рәвештә алып барылмый. Шуңа күрә күпме күбрәк кеше катнашса, шуның хәтле без максатыбызга якынаябыз. Барыбер диктант язганда булса да, без ниндидер яңа белемнәр алабыз, үзебезнең белемнәребезне ныгытабыз. Калфак нәрсә ул? Җавапка 3 вариант бирелә, менә күрербез. Безнең халык калфак турында күпме белә, әзме? Түбән Кама халкы да бүген бик теләп этнографик диктант язды. Мин үзем менә тарих укытучысы, шуңа күрә миңа кызык булды. Нинди сораулар була монда? Мин башта беренчедән диктант дип уйлаган идем. Но аннары тест булган бергәч, бу тагын да кызыграк булып киттем. Сайын тырышабыз катнашырга. Ел сайын төрле кызыклы сораулар бирәләр. Ел сайын үзеңә нәрсәдер ашасың. Зур этнографик диктант язуга әлмәттә яшәүчеләр дә кушыла. Миңа бик ошады сораулар. Кайбер сораулар бул авыр булды. Мәсәлән, Удмурт турында. Диктант язарга Нурлат халыклар дуслыгы йортына да җыелдылар. Миңа сорау да бик җиңел иде. Диктант иле без турында, анда яшәүчеләр турында. Белемезне арттыра дип уйлыйм инде. 30 сорауга дөрес җавап биреп, иң күбе 100 балл җыярга мөмкин. Диктантны 7 ноябрьгә кадәр онлайн форматта узганнарга электрон сертификат бирелә. Моның өчен Мир этнору сайтына керергә кирәк. 4 ноябрь халыклар бердәмлеге көне уңаеннан этнографик диктант бөтен ил халкын без бергә, без бердәм хэштеглары белән берләштерә. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы.